siz tırpayıp durmasın. Ondaki sen tırpayıp. Украла? Эй? Так. А ты камера будет мешать? Нет, это не будет мешать. Это специально. Мен sizga Birga qarab. Men bittaga to'p-to'g'ri o'tirmasam da bo'lar ekan, nima? Былай нормальныйmi? Нормально. Всё. Так. Bir-iki söz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıravını verirgenmi? Sıravını bersen evet bular. Sizning uchun eni kishi kim u? Ол сұрау бетінде әни дегенде Қора экран көріп, аптырап қалмағыз. Бұл сізге ойларға оңай болсын үшін ішләнілді. Сөйлеушілеріміздің жауабын ешіткенше, әммәбізді яныбыздағы күршімізге, яйсе өз-өзімізге әлігі сұрауны беріп қарайық әлі. Кім ол әни? Bizning jamg'iyatda shunday bir motor maqal yeri. Har bir buyuk er kishi ortida buyuk xotin turadi degan. Mana shu buyuk xotin deganda butun kishida endi er kishining halal jifatini ko'z oldiga keltiradilar. Ham shu hisobdan shu erlarning halal jifatlari o'zlarida. Ammo men aytar edim, shu buyuk er kishi ortida tura aning anisi deb. Halal jifatlarning gana түгел, өзімні өзім ішләдім деп әйтірге яратушы иратларының да минлігін шиметіп алғандыр әлігі сөзлер. Нурулла Хазрет еткен ғибараны Ирланд халқының бүйік язушысы Бернард Шоу білән бәйлейлер. Һәм ул біразғына башқа шарақ яңғыраған. Әр бүйік ир артында аңа шанған хатын қыз тұра. Шанған хатын қыз. Дүнияға танылған бүйік ирлер арасында бойдақлары да, яки керісінше хатынларын перчатка орнына алмаштырушылар да шоқтай. Тілтібімні аңлағансыздар. Шулайда кім ол әни? Малай, егет, яки дүния көрген ир ат үшін. Әни минем үшін мәхәббәт, ғырурлық һәм мақсатчанлық үрнәге. Алар бізге жан беруші, дүнияға жан беруші кішілер. Бүтін дүнияда хайван мол, кіші мол, барсы да әни сеті, көкірек сеті білән емезіп үстірілген. Әнелерден башқа біз болмағанда болар ек, яшай алмайбыз. Сұрау бір болса да, жауаплар түрлі. Әйе, әрбір әни қабатланмас. Һәм берген тәрбиесі өзіне генә хас. Кім генә булсаң да, яхшымы, начармы, әни сине гомере буе яратачак. Аякка бастыручы, совет берүүчү, иң якын кишин дүйнөдө. Шулай ук әдәм баласының да дөньяга карашы үзгәрүчән. Алтыдагы бала белән 60 яшьлек әдәмнең фикер сөреше бер төрле булса, сәер күренеш булар иде. Әни минем өчен иң әйбәт кеше. Әни ул тормышыбызның канаты, җилкәне. Икенчедән, әни төшенчәсе кешелек дөньясында шундый урын алып тора, табигый ки, аны ике-өч сүз белән генә ачып бирү мөмкин дә түгелдер. Тагын бер кызыклы, бәлки кем өчендер бәхәсле күренеш. Белгечләр фикеренчә, әниләр кызларына караганда улларын ныграк ярата төшә. Һәм шуннан чыгып, тагын бер фактны искә алырга кирәк. Бар хатын-кыз карашы. Бар безнең, ягъни иратлар карашы. Һәм башларыбыз без иратлар фикреннән.
Татарларда ана гел бик әһәмиятле урын алып торган. Менә кай вакытта ялгыш язалар, татар хатын-кызлары, кызлар яшь вакытта бик яшьле кияүгә чыкканнар дип. Кияүгә чыккач инде яшьлек килеш битендә ул басылган була андый кызлар. Әмма чынлыкта бу дөрес түгел. Мин әле мәкалә чыгардым. Татар кызларының күпчелеге 20-22 яшь арасында кияүгә чыкканнар. Ягъни яшь килеш түгел. Елларда беренче СССРдагы этносоциологик тикшерү үткәрелде Татарстанда, шундан күренде. Гаиләдә акча, кошелек, хатын-кызлар кулында икәнлеге күпчелек вакытта. Бу бит хатын-кызларның гаиләдәге әһәмиятле ролен күрсәтә. Татар хатын-кызлары бер вакытта да басылган, кысылган булмаганнар. Алар сәяси тормышта актив катнашканнар һәм иҗтимагый рольләрдә зур булган. Без шундый күренешне күрәбез 19-нчы йөздә, 20-нчы йөз башында да үзләрен сәяси тормышка чыгарулары бигрәк тә шушы менә 10-нчы еллардан соң бик югары дәрәҗәгә күтәрде. Һәм аннан соң да татар хатын-кызлары үзләренең позицияларын югалтмаганнар совет чорында да. Этнограф буларак шуны әйтәм. Гадәттә татарларда 20-30 елларга кадәр 6-7 бала булган, аларны бит тәрбияләргә кирәк. Хатын-кызлар ул тәрбия эшләрендә төп роль уйнаганнар. Минем фикер буенча, бу позицияны татар хатын-кызлары хәзер дә саклыйлар. Гаиләдә бала күп булмаса да, иҗтимагый эшләрдә бик актив катнашалар һәм югары дәрәҗәдә тоталар үзләренең рольләрен гаиләдә. Бүгенге көндә хатын-кызны һөнәрнең барлык юнәлешендә дә очратырга мөмкин. Яхшымы бу, начармы? Монысын инде якын киләчәктә күрербез. Әмма нәкъ шушы күренеш бүгенге гаиләләрдә туучы төп сорауларның берсенә сәбәпче. Әнигә үз карьерасы белән шөгыльләнергә мөмкинлек бармы? Biz инде күбесенчә аңлап торабыз, әниләрнең рольләре өйдәге ушакны саклау, җылылыкны саклау, ирне көтеп тору, балаларга тәрбия бирү. Әгәр дә син гаиләдә дә лаеклы һәм үсешле буласың икән, җәмгыять эшенә кереп яки дәүләт эшләренә кереп тә анда да уңышлы буласың икән, син иң бәхетләрнең берсе. Алар бер-берсенә каршы гына килергә тиешләр түгел. Ул эшмәкәрлек дибезме, дәүләт эшләренә кереп дибезме, ул гаилә эше, аның теләге, аның мөмкинлеге. Әгәр дә аңа юк дип әйтәләр икән, бу гаилә тора алырмы икән киләчәктә? Чөнки хатын-кызларның лаеклы, менә безнең караганда инде муниципаль берәмлекләрдә дибезме, министрлыкларда дибезме, хөкүмәттә дибезме, бөтен Россия күләмендә караганда, субханалла, шундый күп хатын-кызлары без эшли. Шуңа күрә бу лаеклы эш һәр вакытта да хуплыйбыз, рәхмәт әйтәбез һәм ирләр буларак антый мөмкинлекне тудырып, бердәм булып, бергә барырга кирәк. Төп сораубызга җавапны тулыландыру нисбәте белән янәдән тарих битләрен актарыйк әле. Берничә гасыр элек күп кенә илләрдә хатын-кызларга нәсел дәвам итүче ир баланы табучы һәм ими ашатучы буларак кына караганнар. Мәсәлән, Авропа илләрендә әниләрнең социумдагы роле бары тик яңарыш чорында гына үзгәрә башлый. Чөнки тәрбия һәм гыйлемнең бәһасе арта. Шушы мисалдан аңлагансыздыр. Җәмгыятьтә аналарның тоткан урыны төрле вакыйгалар, сәбәпләр белән бәйле булып үзгәреп торган. Шулай ук аналарның җәмгыятьтә тоткан урыны дин белән дә бәйле булган. Әниләргә карата хөрмәт ул һәрбер диндә дә каралган. Әгәр дә игътибар итсәк, мәсәлән, христиан дине. Христиан динендә иң атаклы, иң бөек бер ана бар. Ул Мәрьям ана. Ягъни Гайса алейхиссаламны дөньяга китергән хатын-кыз. Әгәр дә менә шушы
Гайса алейхиссаламны ничек зурласалар христиан динендә, аның әнисенең дә шундый зур роле бар. Әгәр дә инде без игътибар итсәк, Яһуд диненә мәсәлән, анда да әниләргә карата зур хөрмәт каралган. Безнең инде динебездә әнинең роле нинди икән? Әнинең дәрәҗәсен аңлата торган шундый бер фикер бар, сүз бар. Мәсәлән, кеше намаз укып торганда, аны әнисе чакырса, кеше намазын бүлә ала. Уйлап карагыз әле. Нәрсә соң ул намаз? Намаз ул Аллаһы Тәгалә белән сөйләшү. Менә син Аллаһы Тәгалә белән сөйләшеп торасың. Алладан да өстенрәк бүтән беркем юк. Һәм шушы Алла белән сөйләшеп торганда әниең әйтә икән, улым, кызым дип дәшә икән, Аллаһы Тәгалә дә әйтә хәтта бар ди. Бар әниең янына ди. Аллаһы Тәгалә дә әйтә, бу әнинең дә Алладан өстен дигән сүз түгел, әмма Аллаһы Тәгалә ни дәрәҗәдә әнине хөрмәт итә дигән сүз. Көн сайын эшем әниләр белән бәйле булгач, педиатрның әниләргә карашы бераз башка. Күз алдымда көн сайын искиткеч шибәр, искиткеч матур, перспективлы хатын-кызлар, менә аларның үзләренең бөтен тормышын, бөтен шәхесен шушы бәләкәй балага корбан итә дип күрәм. Хатын-кызлар кулында бала булгач, ул үзенең бөтен тормышын, бөтен моңа кадәр алып барган бөтен планнарын бер читкә куеп, шушы баланы өскә күтәрер өчен үзе шул баланың дәрәҗәсенә төшә. Һәм моны читтән карап торганда аңлап бетереп булмый. Бу ничектер теге гадәти, нормаль факт кебек күренә, ләкин чынлыкта бу бик зур каһарманлык. Шушы бәләкәй баланы бәләкәй чагыннан күтәреп алып барып үстерү өчен аның өчен бик күп көч кирәк. Һәм менә бу көч ул бары тик менә шушы үз-үзне корбан итү, ул бары тик бик зур мәхәббәт бәясенә генә бирелә ала. Һәм бөтен яклап та әниләрнең менә бу эше, ул чынлап та эш ул. Ул хобби түгел. Баланы үстерү ул айрым, авыр бер профессия, ул эш. Шын яратуның нәрсә икәнен беләсең килсә, әниең күзеннән эзлә. Дөньядагы иң зур, көчле ярату аналарның мәхәббәте. Әмма ни өчен әни баланы ярата? Күпләр бу сорауга сәерсенеп карар һәм балаларны сәбәпсез яраталар дип әйтер. Ләкин башка фикерләр дә булыр дип уйлыйм. Мәсәлән, танышларыгыз арасында картлык көнендә ярдәм итәр өчен яки гаиләне саклар өчен дип әйтүчеләр бардыр. Белгечләрнең әлеге сорауга үз карашлары бар. Алар ана яратуын окситоцин гормоны белән бәйлиләр. Соңгы еллардагы тикшеренүләр күрсәткәнчә, йөкле хатын-кыз организмында артучы әлеге гормон булачак ананың эмоцияләренә йогынты ясый. Шуңа күрә хәзер еш кына окситоцинны назлылык гормоны дип атыйлар. Инде киләсе сорауга күчик. Бала үзенең әнисен ни өчен ярата? Ул кешенең тәрбиясеннән, аның фикерләреннән килми, ул биологиядан килә. Безнең биологияны җиңеп булмый. Үткәнрәк елларны, берничә дистә ел элек, маймыллар һәм башка хайваннар белән үткәргән экспериментларда шундый бер әйбер күрсәтелде. Балалар өчен ашауга караганда әнинең кочагы, әнинең тәненең җылылыгы ашауга караганда да мөһимрәк. Мәсәлән, хайван баласына икесеннән берсен сайларга бирәсең икән, монда сиңа ризык бар, монда сиңа әнинең кочагы бар. Шушы ике әйбер арасыннан хайван баласы әнинең җылылыгын, әнинең кочагын сайлый. Бу кешедә дә бар ул, хайваннарда да бар, һәм бөтен җан ияләрендә дә бар. Моңа ничектер рациональ бер аңлату юктыр да бәлки. Моны импринтинг дип әйтәләр. Кеше тугачтын, менә беренче көннәреннән башлап, беренче сәгатьләреннән башлап,
нинди кул жылысын, нинди исне, нинди күз төсен күрә икән, менә шуны үзенең дөньяда иң кыйммәтле әйбере дип аңлый башлый. Мәхәббәт табигате дип аталган әлеге экспериментның исеме бик хисле булса да, асылында кырыс тикшеренүләр ята. Эксперимент өчен 60 маймыл баласын туу белән аналарыннан айырып, курчак әни янына күчерәләр. Үсү чорында алар белән төрле тәҗрибәләр үткәрелә. Соңыннан хайваннарны янәдән башка маймыллар янына кайтаралар. Үз әнисенең назын, тәрбиясен күрмичә үскән әлеге ятимнәргә башкалар белән аралашу да авырлык белән бирелә. Дөресрәге, алар аралашуның нәрсә икәнен аңламый. Шулай ук нәселне дәвам итү теләге дә аларда бик сүлпән була. Тормышта төрле хәлләр була, әнисез калган гаиләләр, әнисез калган балалар да бар. Тормыш дәвам итә, балалар үз юлларын табалар. Әни назы, әни моңы, әнинең фикере, аның киңәше, әнинең мәхәббәте әлбәттә һәр даим, һәр көн кирәк. Бу балаларда азмы күпме ул чагыла. Алар белән эш иткәндә, аларның бик нык менә шушы ниндидер бер әни мәхәббәтенә, ниндидер бер синең өчен әйдә баручы бер кеше мәхәббәтенә сусауларын сизә башлыйсың. Алар сиңа ябышкан кебек ябыша башлый. Сиңа гына түгел, бөтен кешегә шулай итә башлар. Чөнки менә бу кешенең, бәләкәй кешенең ниндидер үзе өчен әйдәп баручы төп фигураның булуы бу кешенең биологиясына язылган. Һәм кеше өчен бу бик мөһим әйбер. Һәм кешегә моны бары тик әни генә бирә ала. Минем берничә мәртәбә йөкле ханымнарның әле туачак кына сабилары белән сөйләшеп торган мәлләренә тап булганым бар. Ана карынындагы сабые белән сөйләшә. Бу вакытта сабый ананың уен гына түгел, ул уйларны ананың тавышы белән бергә ишетә. Тавыш назын тоя. Тел яңгырашының тылсымы белән иркәләнә. Шушы мизгелләрдә булачак кеше өчен туган тел туа. Бу бик нечкә. Бу ят күзләрдән читтә була торган интим, бик илаһи манзара. Менә шул яңгыраш туганнан соң кешене гомере буе озата бара. Бала тәрбияләнә башлана инде әнинең карынында ук. Әнинең җырлавы, әнинең моңлануы, әнинең уйлары, хисләре, тормышка, дөньяга карашы, уй хисрешләре барысында бала әнинең карынында вакытта ишетеп тойып ята. Кай вакытта бит хәзер әйтәләр, теге ана теле дигән мәгънәне үзгәртергә кирәк дип. Ул бит әнинең теле сиңа бишектән кирип кала, ул шуңа күрә һәрбер нормаль шәхеснең анасы аның эчендә психологик халәтендә утыра. Ул безнең эчке дөньяның иң әһәмиятле бер фигурасы. Хатын кыз белән ир-атның мәхәббәте, баланың әнигә мәхәббәте, алар төрле әйберләр. Шуңа күрә әнинең менә бу балага бирә торган мәхәббәте ул бәлки кешенең гомерендә бердән бер була торган гына мәхәббәттер. Һәм әлбәттә әни кешенең балага тәэсире ул искиткеч зур. Кеше картайгач та ул бәлки әнисе белән әйбәт мөнәсәбәтләрдә калыр, бәлки аның мөнәсәбәтләре әйбәт тә булмас. Аңа карамастан, беренче яшьләрендә әнисе балага кертеп калдырган принциплар, нигезләр кешенең гомерен билгели. Кешенең гомере менә шушы әнисе куеп барган билгеләр аша дәвам итеп бара. Менә күп кенә татар шаһитларын карадан ир кеше буламы, хатын кешеме, алар бит инде менә шушы әнинең, әбинең тәрбиясе аша чыкканнар. Шуңа күрә менә әнинең ролен ул шәхсән үзең дип әйтәсеңме, дөнья күләмендә дип әйтәсеңме, аның иң зур рольләренең берсе. Теге гаилә учагын саклау дибезме,
ирнең мәхәббәтен тудыру дибезме, әти-әниләргә рәхмәтле якыннарны җыю дисеңме? Шул ук вакытта бала тәрбияләп, шушы тәрбияләгән балаларны зур дөнья юлларына чыгарып, милләткә хезмәт итүдә менә иң зур эш кылган шәхесләрнең берсе ул әни. Хатын кыз булып туалар, әни булып өлгерәләр. Сезнең уйлап караганыгыз булдымы? Хатын кызда ана хисе кайчан уяна? Нарасые туып дөньяга беренче тапкыр аваз салгачмы? Җан кисәген әле күкрәк астында йөрткән чорындамы? Әллә бөтенләй сабый чакта ук, әнкәсеннән үрнәк алып, курчак белән әниле, бәбиле уйнаган вакытында укмы? Мөгаен, хатын кызда бу изге хисләр үзе карында булган чакта ук туадыр. Әнисенең тигез йөрәк тибеше, назлы тавышы барлыкка китерә бу хисне. Һәм менә бер көнне дөньяга саф күңелле сабый туа. Ул ап-пак кагаз. Аның бар нәрсәне дә беләсе, тотып карыйсы килә. Ләкин хәзер аның белән сөйләшүче, аралашучы әнисе генә түгел, ә зур дөнья. Әтисе, әбисе, бабасы, абыйлар, апалар, песиләр, чыпчыклар, һәммәсе һәммәбездә. Әйе, безнең янәшәбездә көндә мөгъҗиза булып тора. Дөньяга адәм баласы туа. Ул нинди тәрбия алып, кем булып өлгерер? Монда безнең дә азмы күпме үзелешебез бар. Кем ул әни? Сорау бер булса да, җаваплар төрле. Без иң беренче дөньяга килеп, иң беренче тәрбияне һәм тормыш буенча алып барабыз әнидән. Шуңа күрә без аңа рәхмәтле. Әни иң әһмиятле фигура минем өчен. Әни аркасында гына без кеше булдык, укыдык, тормышны алып бардык. Менә минем өчен шушы дөнья ул һәм дөньяның матурлыгы әнидә. Әнием, күпме генә тормышым дәвам итсен, ул минем өчен басып торган туфрагым булып торачак. Әнинең роле минем шәхсән үз тормышымда бик зур һәм ул мәңгегә онытылмаячак, һәр вакытта ишетелеп, колагымда әнинең әйткән сүзләре һәр вакыт ишетелеп торган шикелле. Шуңа күрә әниләрнең хакы, әниләрнең бәясе ул бәһасыз. Аны бер нәрсә белән дә, бер кайчан да бәяләп бетереп булмый. Чөнки без әниләргә гомер буе бурычлы. Siz birəsiz, Gazi